әлі бүгінгі. Улылар күнінде Күгәрсен ауылы мәдәният йортында бик сағау тамаша булып узды. Илдус, Илсур һәм Илһам Шәриповтар оештырган һәм улар катнашлыгында барган концерт һөйләшү «Ултыра егәле бөгөн кис» дип аталды. Гел генә сорашып булмый, гел генә сөйләшеп булмый. Эштә дә йөргәндә диге күп авылдашлар бит инде, авылдашлар белән эшкә, основном диге Курбанаев Рәшит абый белән сорашып алабыз да, то бергә туры иткән вакытларда эй сөйләшеп авылның бер башына икенче башына төшеп китәбез. Рәхәт булып китә. Менә шуны әйтәм, сөйләшеп утырырга кирәк иде әзрәк кенә. Син авылдашлар белән еш күрешәсең, мин Уфада яшәгәч алай еш күрешеп булмый. Син атна сайын кайтасың авылга. Бер әйтә, әйткәчә бер безгә кайтырга кирәк. Мин анда шул авылдашлар турында интернеттан гына, ВКонтактедан гына беләм, Күгәрче ТВ, тагын артабан ниләрдән яңалыкларны, авылның яңалыкларын беләм. Син үзең сөйләшеп белә аласың. Сағынғанда авылыма қайтам, яшьлек юлларынан атлап барам. Йолдызларга карап яткан чакларымны, малай чакларымны сагынам. Йолдызларга Үдешмәкәр артистлар үзләренең авылдашлары белән берлектә кызыклы кисә узгарды. Уның барышында төрле стильдәге йырдар, авторлар һәм композиторлар хакында асык һөйләшү алып барылды. Халыкка якын булган йыр, көйләр аша туган якка һөю, олыларга хөрмәт яктыртылды. Илаһи моңдар тулкынында тамашасы яшь сактарына әйләнеп кайтты. сагынып сөйләргә алай икән, яшьлегем. Сагынып сөйләргә алай икән, яшьлегем. Шәриповтар оештырган байрам мәле аҙағында халык рәхәтләнеп гармун көйенә бейене, байрам өҫтәленән ауыҙ итте. Без үзебезнең концертларны менә именно безнең авылда бетерергә уйладык. Без улым белән командировкаларда йөреп, Самара, Оренбур өлкәләрендә, үзебезнең Башкортстанда күп-күп улларны үзебезнең Транснефть буенча аларны котлап йөреп әйләндек һәм азакы концертны үзебезнең авылда бирергә уйладык. Бик батыр килеп чыкты. Чын күңелдән рәхмәтлебез авылдашларга, аларга чын күңелдән исәнлек, саулык, озын гомер, бәхетлек, картлык теләп, Алла бирсә картайган көннәрендә балаларының, оныкларының изгелекләрен күреп, матур итеп яшәргә язсын аларга. Рәхмәт сезгә, авылдашларга.